Сәлем, бу Тасма проекты һәм мин аның хуҗабикәсе Алсу. Әлегә минем каналым бик кечкенә, шуңа күрә алдан ук язылып куй, лайк куярга да онытмасаң шәп була. Мин үземә кунакка рухи яктан якын кешеләрне чакырырга тырышам, шуңа күрә бүген минем янымда Камал театрының артисткасы, от казанган артистка Ләйсән Фәйзуллина. Каршы алыгыз. Исәнсез. Нихәл, Ләйсән? Әйбәт. Кіріп кеткенше, ике қызық факт сөйләп кетәсем килә. Ләйсән исеме һәм синең белән бәйле. Ярый. Кечкенә чакта, ничә яшь булгандыр инде, 5-6 яшь тирәсендә, мин авылдагы бер егеткә гашык булдым. Ул миннән берничә яшькә олорак иде, теге абыем яшендә булгандыр инде. Абыйлар шулай футбол уйнарга чыгып киткәндә, мин шулай мәктәп бакчасыннан күзәтеп тора идем аларны. Шундай баш әйләнеп йөргән вакыт иде инде. Һәм бер ара ул Ләйсән исемле кыз белән йөри башлады. Ул шундай бик матур кыз иде, кара чәчле, нәкъ синең кебек, һәм шундай минең фанаткасына әйләндем. Һәм шул вакытта ул ни өчен миңа Ләйсән дип кушмаганнар икән, мин шушы егет белән йөрер идем дип. Һәм гел күзәтә идем инде аларның шулай бергә клубка чыгып йөргәннәрен. Һәм ничектер сүрелде инде бу гашыклык дип әйтик. Вакыт узганнан соң мин үземә Ләйсән исемле виртуальный вымышленный подружку уйлап чыгардым. Нишләптер шулай минем гиперфиксация булгандыр ул Ләйсән исемендә. Тоже шулай берникадәр вакыт у меня была такая подружка дип әйтик инде. Һәм шуннан соң тоже шулай ул югалды. Менә шундый бер история. И икенче история, монысы уже синең белән бәйле. Тоже 15 яшь тирәсендә без килдек музыка укытучым белән Рәмил апа белән Бикафестка. Бикафест ул сәләт уздыра торган фестиваль инде, декабрьдә уза торган шундый вайбовый фестиваль. Һәм син шунда жюрида идең. И Рәмил апа килде синең яныңа исәнләшергә, теге Әлмәттән булгач бит инде барыбер таныш кеше белән исәнләшәсең. И мин читтән генә күзәтеп тордым. Вот, мин дә үскәч Ләйсән кебек, менә шундый актриса булырмын, шулай ук жюри булып утырырмын бөтен җирләрдә дип уйлап куйдым. Һәм менә бүген, ничә ел узганнан соң, Ләйсән минем янымда утыра. Вот такие вот истории. Кызык. Хәтерлим, мин бер генә тапкырында жюри булдым. Димәк, шул елның булган инде. Ие. Шул 15-нче еллар тирәсе булгандыр инде, мин улы классларда. Мин кичә булган кебек. Ну, честно говоря, минем өчен дә шулай. Мин бик яхшы хәтерлим ул елларны. Шундый бик фееричный еллар иде ул минем өчен. Идә нәрсәдән башлап китәбез? Мин сиңа бераз гына шулай ук төрле яктан ачырга тырышырмын инде. Бүген театр янында гына әйләнмәсбез, башка якларга да кереп китербез, чөнки син минем өчен бик тирән, бик кызыклы, бик күп яклы кеше. Без синең белән бит инде тормышта да булай аралашабыз. Һәм нәрсәдән башлыйсым килә? Беренчедән, син җәмгыятьтә танылган актриса буларак, әмма шул ук вакытта синең башка якларың да бар. Син Азия культурасын бик яратасың, телләрне бик яхшы өйрәнәсең, син блог алып барасың, кул эшләре белән шөгыльләнәсең. Синең стилең, зәвыгың искиткеч. Менә шундый төрле яклы кеше, төрле альтер эголарың ничек сыйша үзеңдә? Сөйләп кит әле. Белмим инде, мин үзем һәр вакыт нәрсәгәдер, ниндер яңа әйбергә өйрәнергә яратам. Һәм кемнеңдер нәрсә беләндер кызыксынмавы мине гаҗәпләндерә. Чөнки ничек инде син менә күпмедер ел яшисең, һәр вакыт бер әйберне эшлисең. Менә мин театрда инде 19-нчы елымны эшлим, шуңа күрә менә 19 ел эчендә ник мин актриса булып кына калырга тиеш идем. Шуңа күрә миңа ул гаҗәп башка кешеләр шулай шөгыльләнмәсә. Минемчә, тормышның төрле вакытында төрле шөгыльләр белән шөгыльләнү ул ниндидер яңа этапка керү димме шунда, ниндидер яңалыкны татып карау, үзеңнең ниндидер башка якларыңны аңлау. Чөнки кризислар була, һәрбер яшьнең үзеңдә беләсең, 25 яшьтә, 30 яшьтә, әйе. Менә шул кризисларны миңа шөгыльләр җиңәргә ярдәм итә. Менә инглиз телен мин 30 яшьтә өйрәнә башладым. Аңа кадәр мин инглиз телендә бик начар сөйләшә идем. Теге әйтәләр бит инде beginner дип әйтәләр. Мәктәптә өйрәнгән, ниндер 1-2 сүзлек кенә, каядыр барны. Ни гаҗәп, мин инглизчә сөйләшмәгәндә, мин бик күп сәяхәт итә идем. Шуннан соң мин инглиз телен өйрәнә башладым.
юллар ябыла башлады. Дөнья ябылды. Дөнья ябылды. Ләкин минем өчен ул менә ябылган дөньяның ниндидер өлеше булу. Шуңа күрә миңа ул менә шул теләкне, шул күңелемдә булган шул урынны тутыру өчен булган бер шундый инструмент дип әйтәбез инде. Менә шул булмаса, мин бик моңсу булыр идем, мин менә кайдыр бара алмыйм дип, нитмим дип. Ә болай мин башка подкастларны тыңлый алам инглиз телендә. Менә ул мине тутыра, ничектер булмаган, теге тулы бетмәгән өлешләрне тормышның. Шуларны менә белем, нәрсә беләндер шөгыльләнү һәр вакыт тулыландыра менә. Минем өчен менә шул альтер эго дип әйтә алмыйм мин аны. Ул мин төрле өлешләрдән торган мозаика шәхес шундый. Шуңа күрә миңа гаҗәп башка кешеләр бер нәрсә белән дә кызыксынмаса, мин хәтта яшьрәк чагымда бер егет белән танышкан идем һәм сөйләшкәндә мин әйтәм: "Ә синең нинди теләгең бар?" Ул әйтә: "Мин белмим, минем бернинди теләгем дә юк." Андый кеше белән миңа инде аралашу да кызык түгел. Ә башка мөнәсәбәтләр турында әйтеп тә тормыйм инде. Бәлки ул аның шундый чагы гына булгандыр. Тәҗрибә күрсәтте, ул шундый булып калды да. Ул бер нәрсә белән дә шөгыльләнми, кызыксынмый, нидер бер бик шундый гади эштә эшли. Минемчә, андый кеше булу рәхәттер ул. Ничектер теге тынгысыз булу ул бит авыррак. Һәм Стресс. иҗади кеше үзең дә белеп торасың. Без бит һәр вакыт нәрсәдер эзлибез. Иҗади кеше ул җәмгыять белән, тормыш белән ризалыкта булмаган кеше минем өчен. Һәм ул һәр вакыт эзләнүдә. Шуңа күрә нидер яңа әйберләр барлыкка килә. Иҗади ниндидер җырлар, спектакльләр, кинолар барлыкка килә. Чөнки без ниндидер темага сөйләшергә телибез. Альтер эголар да шуңа барлыкка киләдер ул. Альтер эголар дип әйтмим, өлешләр, яңа өлешләр барлыкка килә шул аңлашылмаган, тулыландырырга теләгән тормышның ниндидер өлешләре. Ну, менә бу недостаточность дип атыйм инде мин аны һәм еш кына үземә дә кайтарып карыйм ул әйберне. Чөнки соңгы ничә елларда мин андай әйбер белән тилмергәнем дә бар. Как будто бы не до. Менә шундый. Бер яктан бу начар да кебек, тагын бер мисал китерәсем килә. Вот тирә-юньдәге яшьләр тоже сөйләшкән бар инде. Булай диләр: "Я как будто бы очень много всего умею, но ул булган бөтен белемнәр шундый настолько поверхностный, что как будто мин бер әйберне дә җүнле башлы белмим." И менә бу недостаточность, теге бер әйбердән икенче әйбергә күчеп йөрү, ул тагын да үзеңне неполноценный итеп хис итәргә, Канәгатьсезлек тудыра башлый. Но с другой стороны, төрле әйберләрне, ну, бу тормыш шуның өчен бирелгәндер инде, ул теге төрле әйберләрен тотып карар өчен. Шуңа монда ике яктан карап була. Татымыйча бит син аның үзеңә килешәме, юкмы икәнлеген аңлый алмыйсың. Килешкән әйберне татып карап кына, теге сөйләшеп, кызыксынып кына булмый. Менә һәр вакыт Үзең аша үткәрергә кирәк. Һәм сиңа туры килмәгән әйбер икенче кешегә дә туры килми дигән әйбер түгел әле. Шулай. Ул ни генә дә түгел, ул ниндидер шөгыль генә дә түгел. Хәтта минемчә ул мөнәсәбәтләр кешеләр белән. Кем беләндер аралашмыйча, аның нинди икәнлеген белеп булмый. Шуңа күрә минемчә шөгыль һәм кеше белән аралашу безне үзебезгә тагы да якынайта. Гомумән, тормыш барганда бит инде ничектер, ну, мин 15 яшьтә үземне 25-тә менә шундый булырмын дип уйлый идем. Ә мин 25-тә бөтенләй андый түгел. Миңа бөтенләй ул әйберләр кызык түгел, мәсәлән. Менә хәзер 30-да нинди булырмын икән дип уйлыйм. Әлбәттә, ул алай булмаячактыр инде. Шулай. Мин үзем 26 яшьтә 2 бала белән әнине 50 яшьлек юбилее белән котларга сәхнәгә чыгармын дип уйлыйдым. Ирем һәм 2 балам белән шулай. Берсе кулымда, берсе булай кулымнан тотып бара. Шундыйрак сүрәт бар иде минем башымда. Ләкин алай булмады. Әле дә алай түгел. Шуңа күрә минемчә без бер әйбер уйлыйбыз, башкасы килеп чыга һәм булай булмады дип теге күңелне дә төшерергә ярамый инде. Ярамый түгел, кирәкми.
тормыш бара, ул ничек барырга тиеш шулай бара дип тә әйтеп була, һәм ул һәр вакыт хәрәкәттә. Иң әйбәте шулдыр инде. Мгм. Син бармасаң да ул барыбер бара. Син басып Синнән торсаң, башка да. ятып торсаң да. Әйе. Тем более хәзерге вакытта. Менә без ничектер шундай авыр түгел инде ярар. Кризислар турында шулай ук сөйләшеп китсәк буладыр. Син рефлексирующий кеше бит инде. Үзеңнең теге тормышыңны ниндидер этапларга бүлеп карау, бер этаптан икенче этапка күчүне ничектер фиксацияләп барасыңмы, бардыңмы? Икәндәй бер. Мин элек үземне хәзер дә инде хаосны ниндидер тәртипкә китерә алмаган кеше дип әйтә алам, чөнки мин һәр вакыт ниндидер хаоста яшим. Һәм кайчак шулай ниндидер тәртипкә китерә алсам, минем өчен шундый бәхетле периодларның берсе була. Һәм мин шундый бераз гына булса да тәртипкә килгән периодым булса, аны мин ниндидер кызыклы, бәхетле чак дип әйтә алам, ләкин гел ул чакны искә алып яшәмим. Чөнки мин алга баруны кулайрак күрәм һәм күңелем өчен ул миңа рәхәтрәк алга бару, һәр вакыт нәрсәдер алда булачак дип уйлау һәм хәзерге вакытта булуны мин хәзер менә күбрәк хәзерге вакытта булуны Кадерлисең. кадерлим. Шуңа күрә теге үткәнне нәрсәдер булды, булмады дип тә уйламыйм дип әйтә алмыйм инде. Ниндидер травмаларга мин кайтып, әйтәм, тагын кайттыңмы, нәрсә, син тагын минем беләнме дип уйлап куям. Ниндидер яшьтә булай булды минем берничә шундый нокталар. Менә 29 яшьтә мин шундый бер ноктага барып җиттем. Аңа кадәр нәрсә булган хәтерләмим дә мин. Менә шул ноктага барып җиттем. Һәм юк, менә булай яшәп булмый, миңа үзгәрергә кирәк дип уйладым. Ләкин ул ноктага барып җитәр өчен мин шул кадәр күп әйберләр кичердем. Хәзерге вакытта мин менә шундый ноктага барып җитмәүне күбрәк хуплыйм үземне. Шуңа күрә менә хәзерге мизгелдә ничек тойганымны үземнең һәр вакыт ревизия ясап торам инде. Һәр вакыт менә ничек тоям үземне? Мин бу проблема минекеме, кешенекеме? Мин хәзер нәрсә эшли алам? Ниндидер кичкенә адым ясый аламмы менә бу ситуациядә дип шулай. Хәзер ниндидер абстракт әйберләр турында сөйлим инде. Бәлки берәрсе аңлар, берәрсе бәлки аңлашылмыйдыр. Менә теге һәр вакыт ниндидер этаплар үтүне мин хәтерләмим. Мин менә шул 29 яшьне хәтерлим, иң каты булган ноктаны. Һәм ничектер 35 яшьтә бераз гына яшь үзгәрүне тоюымны хәтерлим. Бүтән вакытта мин ниндидер хаоста яшәгән кебек. Мин гомумән 27-29 яшькә кадәр бик каты хаоста яшәдем, эмоциональ хаоста. Хәзер эмоцияларымны бераз анализлый алам. Лек мин аларны танымаганмын да, аңламаганмын да, нәрсә булганын да хәтта. Хәзер мин аларны күбрәк аңлыйм. Мин алар белән нәрсә эшләргә кирәклеген аңлыймдыр кебек, әле аны да аңлап бетермимдер әле. Ләкин нәрсә, кайсыдыр ситуациялар белән эшли беләм һәм үземә вакытында ревизия ясый беләм, вакытында тынычландыра алам, кеше табам үземә сөйләшергә. Позитив, мин элек яратмыйм ул сүзне, позитив кешеләр. Менә дөрес кешеләр белән үземне ничектер урап алам да, һәм алар белән аралаша башлыйм. Алар күбесе нәрсәдер, кемдер үзенең тәҗрибәсен миңа сөйли, кемдер үзенең нәрсәдер эшләве белән миңа теге үрнәк булып тора, мине алга этәрә инде менә. Мин карыйм берәр кешегә, менә шуның кебек буласы иде дип нәрсәдер эшли башлыйм. Менә шулай миңа хәзер рәхәт, менә шулай яшим мин. Бәлки бер 2-3 елдан башкача булачак. Бәлки мин бик структура ясый торган кеше булырмын. Бәлки шундый бик төгәл булырмын. Әлегә мин хаосны бераз гына төгәллеккә китерә башлаган кеше. Ул хаоста да үзенең тәртибе бар бит инде. Мәсәлән, белмим, иҗат кешесенең гомумән иҗади беспорядокка мин бик тә ышанам. Чөнки, мәсәлән, минем
мое пространство кемгәдер бәлки туры да килмидер, әмма монда никадәр күп әйбер булуына карамастан, монда минем өчен тәртип. Үзеңнең тәртип һәм күңелдә дә шулайдыр инде ул, әйе. Сорамакчы идем, нәрсәләр сиңа ярдәм итә? Мин беләм, син бик спортны һәм гомумән тән белән эшләүне якын күрәсең. Әйе, мин электән бала чакта мин бик күп бии идем. Менә мин өйдә бер үзем калайдым, әтием гастрольгә китәләр, икесе дә. Һәм хәтерлим, мин нинди генә биюләр биеми идем. Балалар ниндидер шундай солнышко вдруг, шундыйрак җырлар тыңлыйлар. Ә мин Даже мин аңа биедем. Ә мин Evanescence, аннары Аврил Лавин. Әйе, аннары мин бик ярата идем Астор Пиаццоланы. Шул музыкага мин бийдем. Шундай сәер биюләр бийдем. Аннан ул биюне мин телевизордан күрдем. Contemporary дип аталган икән ул биюләр. Аның атамасы бар, между прочим. Шундай сәер идәндә биюләр. Нәрсә генә эшләп тормыйм. Менә әле дә минем тәнем һәр вакыт бию сорый. Өйдә булам ул, театрдам ул, башка бренди түгәрәккә кызлар белән мин яратам. High Heels дигән шундай бию нәрсәсе дип әйтим. Юнәлеше бар. Шуңа күрә менә ул High Heels'ка мин җөрим, минем дус кызым анда җыри. Безнең теге кем беләндер бик каты эшләгән кешеләр белән бик очрашып булмый бит. Менә мин дус кызым белән пилатеста яки биюдә очрашам. Ул шундый уңайлы. Без теге хәрәкәтләнәбез, аннары бергә барып берәр каһвә эчәбез, я шунда былай гына урам буйлап йөрибез, бик рәхәт. Менә минем өчен бию һәм ниндидер бик теге тимерләр күтәрмәгән шундый ниндидер йога, пилатес шөгыльләнү бик каты энергия бирә. Соңгы арада мин энергияның килүен аңладым тән аша. Менә күңел күтәренкелеге тән аша килә икән. Бик ниндидер проценты инде, бер 50% һичшиксез тәннән килә. Әйтәләр бит, гомумән хәрәкәтләнү нәрсәндер башлар өчен хотя бы бер адым ясап карарга кирәк дип. Риза. Вот. Минем очракта, кстати говоря, бию тоже бик нык ярдәм итә. Мин гадәттә кичләрен шулай үзем өчен булса да биергә яратам. Һәм бу иң чиста, иң искренний, иң ничек әйтим, бешеный ук түгел дә, но бары бер төрле халәтләргә керә торган халәт. Шундый вакыт дип әйтәсем килә. Әйе. Гомумән минемчә ул шундый кызларга хас әйбер ул бию. Әйе. Ничектер без бит инде шундый табигатьтән су кебек шундый хәрәкәтләнүчән. Шуңа күрә минемчә бию ул менә бик каты кызларга килешә торган шөгыльләрнең берсе. Килешәм. Башта мәйтәм, уйлап куйдым да аннарысын. Әйе, килешәм. Менә тоже дуслар турында сөйли башладың бит инде. Гомумән, миңа калса, бүгенге көндә дуслык дигән әйбер ул бик актуаль. Чөнки соңгы арада менә күбрәк өйдә утырган сайын мин үземнән күзәтә башлагач, аңлыйм, эш белән дуслык бераз икенче планга күчкән икән, ә ул, между прочим, мөһим. Әйе, мөнәсәбәтләр здорово, круто, ләкин дуслык, кая син, ау. Һәм менә синең очракта дуслык нәрсә ул синең өчен? Һәм аерым алганда хатын-кызлар дуслыгы ышанасыңмы син аңа? Нинди көчкә ия ул? Минемчә, мин хатын-кызлар дуслыгына, ир-атлар дуслыгына караганда күбрәк ышанам. Ишеттегезме? Һәм минемчә, соңгы арада ул бит патриархат уйлап чыгарылган әйбер. Хатын-кызлар дуслыгы юк дигән әйбер. Шуңа күрә шундый. Извините. Гафу итегез. Әйе. Шуннан соң минемчә, хатын-кызлар соңгы арада бик каты бер-берсен ничектер поддерживает дип әйтәләр инде. Һәр вакыт woman power дип булай гына әйтмиләр. Хатын-кызлар хәзер күбрәк якыная башладылар, бер-берсен бик каты кабул итәләр. Минемчә, менә ул
килтерге ярамый. Ярый. Ярый. Бездә теге социаль шелтәрләрдә дип әйтегендә. Ярый. Ярый, Инстаграмда хатын-кызлар бер-берсенә шундый бер минемчә ул күңелне эленешләтте ул менә шул әйбер. Бер хатын-кыз шундый язма яздырган, видео язма. Әгәр дә сезне балагыз белән больницадан каршы алырга кешегез булмаса, мин килеп сезне каршы ала алам. Минемчә бу шундый шатлыклы әйбер. Хатын-кызлар хәзер бер-берсен шул кадәр поддерживают, шул кадәр бер-берсе өчен янып йөриләр. Алар бер-берсенә ярдәм итәләр. Минем өчен бик зур бәхет. Һәм минем дә дусларым, менә чын дусларым, мин бик озаклап дус булганым бар кызлар белән. Минем иң зур дуслыгым бер 30 ел дуслык дип әйтәм инде аны. Без шул кичкенә чактан ук бергә. Хәзер бик аралашмыйбыз инде. Ниндидер теге очраклар булды да без аерылдык. Ләкин минем өчен ул дуслык булып кала. Мин аңа бик зур рәхмәтле. Мин бик рәхмәтле аңа һәм мин хәзерге вакытта минем бер курсташым белән мин дус без инде 20 ел дуслар, 20 елдан артык, 23 ел дуслар. Һәм минем хәзерге тагын бер якын дустым, ул театрда эшләми. Аның белән дә бер 5-6 ел инде без дуслар. Шуңа күрә мин хатын-кыз дуслыгына бик ышанам. Минем өчен хатын-кыз дуслыгым ул, ир-ат дуслыгым ул, гомумән дуслык ул теге авыр чакта гына түгел, бәхетле мизгелдә дә бергә була алырлык шундый бер әйбер. Чөнки кемдер алга киткәндә, син аннан көнләшсәң дә бергә кала аласың икән, минем өчен иң зур дуслык шулдыр ул. Чөнки ул көнләшү, ул синең күңелеңдә нәрсәнеңдер синең дә булырга теләвең генә. Ул кеше гаепле түгел, син гаепле түгел. Ул синең күңелеңнең ниндидер омтылышының өлеше генә. Менә син омтыласың, мәсәлән, йолдыз булырга. Ә синең дустың ул вакытта синең теләгең аңарда чынга аша. Һәм син бераз көнләшеп куясың, ләкин син аны күңелең белән кабул итеп яшәп шул тойгыны алга бара аласың икән, бу чын дуслык минем өчен. Менә мин үзем андый әйберләр аша үткәнем бар. Ул шундый кызык. Миңа да таныш әйе. Минемчә дуслык ул хәтта менә дустыңның иң бәхетле мизгелендә дә аның белән була аласың икән, син була аласың. Ул чын дуслык инде. Ә менә авыр чакта ул минемчә авыр чакта кем беләндер булу җиңелрәк. Чөнки бит без барыбыз да әйбәтләр. Без барыбыз да шундый ниләрен поддерживающий шундый һәр вакытта. Даже если не знаем, как это делать. Без барыбыз да шундый менә бәхетле мизгелдә кайчак авыр була. Вообще бөтен әйберне тәмәкләп әйтеп куясың. Әле ул бит беләсеңме ничек? Ул бит беләсеңме, теге кабул итү бер син үзеңне кабул итә алмыйсың көнләшкәнеңне. Ничек мин шундый әйбәт кеше кемнәндер көнләшә алам дип уйлый башлыйсың. Юк, мин бит әйбәт, мин алай тыйырга тиеш дип. Уйламалай, ярамый. Ә менә син үзеңә рөхсәт итеп аны тыйып, яшәп алга барасың икән, ул чын дуслык була һәм син үзең дә үсәчәксең. Син йолдыз булмасаң да, синең күңелең шул кадәр үсәчәк. Ул синең өчен шундый зур теге фундамент булачак. Аннары тормышта тагы да җиңелрәк булып китәчәк. Дуслык ул сине һәр вакыт нәрсәгәдер өйрәтүче бер әйбер. Ул бит якын мөнәсәбәт кебек. Минемчә дуслык ул чын мәхәббәт кебек. Шуңа күрә дусларың бар икән синең, сез озаклап әйбәт итеп шулай дус була аласыз икән, әйме? Әллә нәрсәләр сөйләшә аласыз, ул сине кабул итә ала. Ниндидер вакытта ул сиңа киңәш бирә ала. Син үзең сорыйсың икән аңардан киңәш. Менә син тагы да яхшырак була аласың икән, тормышың тагы да яхшыра икән дустың яныңда. Ул инде минемчә чын мәхәббәт инде ул.
Хәзер бит социаль челтәрләрдә шундый тренд бар, белмим, күргәнсең микән, юк микән. Россиядә юктыр инде андый әйбер, бәлки бардыр. Бостонский брак дип атала, ягъни кызлар, дус кызлар тормышның авырлыкларын бергә алып барыр өчен съезжаются, бергә тора башлыйлар. Алар теге гетеросексуаллар инде, һәм менә шулай ничектер сыныйлар дуслыкның. Сынау түгел, менә син әйткәнчә бер-берсенә терәк булыр өчен кушылалар, кавышалар дип әйтергә инде. Менә шундый тренд бар дөньяда. Мин сиңа килер алдыннан, бәлки шундый галәм сизгәндер, мин диндер бер видео күрдем, ике урысча сөйләшүче кыз. Аларның ниндер бостонский бракта яшәп карауларын сөйләделәр. Үзләренең тәҗрибәләрен. Ләкин мин аларны сөйләмим, мин әнием турында сөйлим. Минем әнием әти белән миңа 12 яшь булганда аерылды. Һәм аның иң якын дусты шулай ук ире белән аерылган иде. Һәм алар бер-берсенә бергә яшәмәсәләр дә, алар ерак булмаган урамнарда яшиләр иде. Һәм һәр вакыт бер-берсенә булышалар иде. Менә минем әни 30 көнгә китә иде гастрольгә. Ул апаны син дә беләсең. Мин Зиләпа. Әлбәттә, минем укытучым. Һәм минем әни 30 көнгә китә иде башка шәһәргәме, анда авылгамы, алар бик озакка китә гастрольгә. Мин бер үзем кала идем. Һәм шул вакытта минем әни Минзиләпада калдыра иде мине. Һәм алар бер-берсенә шул кадәр ярдәм итәләр иде. Минем өчен менә ул бостонский брак кебегрәк. Шуңа күрә мин хатын-кыз дуслыгына ышанам. Чөнки мин хатын-кызларның бер-берсен һәр вакытта бер-берсенә терәк булуын күреп үстем. Минем өчен ул модель таныш. Мин әле бәлки менә ир-ат белән хатын-кыз мөнәсәбәтен аңлап бетерә алмыймдыр. Ләкин хатын-кыз белән хатын-кыз аралашуны, дуслыкны мин бик аңлыйм һәм беләм, һәм аңа ышанам. Аннары мин бер тапшыруда, ул, конечно, бераз криминаль тапшыру иде. Хатын-кызлар аларны бер көнләшкән ир-ат үтерде дип әйтим инде. Алар бергә яшәгәннәр һәм алар берсе иҗади, ике егезәк һәм аларның бер дус хатыннары, алар менә өчәү бергә яшәгәннәр. Егезәкләрнең берсе бик иҗади кеше, берсе ниндер бизнес белән шөгыльләнә, өченче хатын-кыз бик зур дәрәҗәле ниндер эштә эшли инде. Һәм алар бик бай яшиләр. Өчәү бергә сәяхәтләргә йөриләр. Менә шундый бостонский гаилә булып яшиләр. Бик рәхәт шундый тормыш. Алар менә шундый ниндер бер авылда үй төзеп, өчәү өч хатын-кыз. Һәм бер ир-ат алардан көнләшеп, аларның байлыгыннан, ничек рәхәт яшәүләреннән шундый бер начарлык эшли инде аларга. Менә мин шул тапшыруны караганнан соң уйладым, шул кадәр менә хатын-кызларның бер-берсенә терәк булуына ышанам, менә әлдә ир-ат белән хатын-кызның мөнәсәбәтен аңлап бетерә алмыйм менә ахыргача. Нигәдер? Мин бик аңларга телим. Мин гомумән минем шундый бер теге күңелем белән теләгән бер зур теләгем бар. Ул теләктән дә зуррак теләк юктыр. Мин ир-атларны аңларга телим. Бик каты ир-атларны аңларга телим һәм алар белән әйбәт, сәламәт контактта булырга телим. Алар белән аралашып, алар миннән ниндидер теге польза дип әйтмим инде мин аны ничек. Аларга кирәкле энергияне, ниндидер. Мин аларга партнер, дус булырга телим. Бик аңларга телим сезне ир-атлар. Гомумән синдә булдымы андый тәҗрибә, ир кеше белән дус булган менә? Булды дип әйтә алам. Бар минем әлдә дустым, без аның белән теге туган көннәрдә котлашабыз инде. Мин элек ышанмыйдым, ир-ат белән хатын-кыз арасында бик сирәк кенә булалар. Чөнки барыбер хатын-кыз белән ир-ат дуслар икән, алар берсенең булса да ниндер күңелендә, ниндер кечкенә генә шундый чаткы, шундый кечкенә генә шытып тора торган кечкенә генә ырлык була. Өмет. Бар, хәзер дә бар ул Алинар исемле ир-ат. Инде хәзер ир-ат, аның ике баласы инде берсенә инде паспорт биргәннәр. Шуңа күрә кызык теге. Без авылда теге аралашып киттек дә инде. Менә шулай ничектер бер периодта без булай ныграк аралаштык. Аннары аның Ләйсән исемле аның хатыны. Алар кавыштылар да без әзрәк аралаша башладык. Чөнки мин ышанам, ир-атның
менә без дус икән, берәр ир-ат белән, егет белән, һәм аның пара барлыкка килә икән, дус хатын-кыз артка чигенергә тиеш. Чөнки башка хатын-кызга комачауламау түгел ул, аның күңелен саклау ул. Менә ул минемчә иң зур әйберләрнең берсе. Син шулай итә аласың икән, син тагы да ныграк үсәсең шәхес буларак. Бу тоже дуслык, как будто бы дуслыкның заочная дружба, как менә шулайрак. Әйе. Прикольно. Вообще. Тагын шундый сорау бар. Менә тоже мин хәзер нишләптер тиремдә яңа кешеләр барлыкка килергә тиеш дип саныйм. Ни өчен? Чөнки мин гомумән бик тиз туя торган кеше дип әйтимме соң инде бер төрлелектән, һәм миңа нәрсәдер җитми башлаганда, мин аны я яңа эштә эзли башлыйм, я хоббида менә синең кебек. Хәзер нәкъ менә кешеләр җитмәвен тоям. Ну, әйтәләр бит инде в беговой клуб иди, или анда белмим, сөйләм клубына бар дип. Менә но миңа калса бик сәер, хәзерге вакытта, менә хәзерге яшемдә ниндидер нольдан, базадан дуслык эзләү минем өчен бу никтер авыр. Ну, то есть, если только вынуждены, мәсәлән, мин анда кайдыр читкә күчеп китеп, социализация кирәк булганда, менә шул очракта әйе. Булай бик комфорт зонада яшәгәндә кайдыр комфорт зонамнан чыгып, анда кеше белән танышырга белмим. Менә иң якын дусларымның берсе белән миңа 33 яшь булганда таныштым. Һәм без таныштык булай. Мин бардым бер кибеткә, анда еш кына киемнәр ала башладым. Миңа ошый да аларның киемнәре. Курстар 17. Миңа реклама өчен әлегә түләмиләр, ну ярар. Шаярам инде. Менә шул кибеткә йөри башладым. Алар башта бик кичкенә генә кибет иде. Мин бит Азия культурасын яратам. Алар Кореяга барып, шуннан киемнәр алып кайталар. Шунда мин бер-ике әйбер алдым. Шуннан соң берсе белән таныштым. Алар үзләре саталар һәм үзләре алып кайталар. Ул кызлар менә ачтылар кибетләрен, аларның кибетчеләре юк, алар үзләре кибетче дә, үзләре хуҗа да, ташучы да, барысын үзләре эшлиләр. Менә шуларның кибетенә килдем. Берсе белән бер көнне без чәй эчтек. Алар һәрвакыт чәй ясыйлар, шундый шәмнәр кабызып, матур итеп, шундый яңа ел алдыннан. Без сөйләшә башладык. Һәм сөйләшә башладык та, ул әйтә, синең ди ничектер менә энергияң бик каты шаган безнең менә бу кибетнең алар 3 кыз, шуның берсенә дип әйтә инде. Мин әйтәм, кызык, сезне таныштырырга кирәк әле ди. Шуннан соң теге кызга да әйткән ул. Шуннан соң без шулай кызык теге бер-беребезне беләбез, ләкин якын аралашкан юк, шулай күреп кенә шулай. Теге сайт әйтәләр бит җирдә, без шулай гына карап китә идек, тә шулай китә идек. Шуннан соң бер көн алар күченделәр башка җиргә. Мин аңа килеп, бер-ике киңәш сорадым. Киңәш сорадым да, әйттем, менә шундый барам мин Кореяга, инде кибетләргә барырга, бер локациялар әйтә алмасмын дип әйтте дә ул миңа. Шуннан соң бер-ике шулай языштык та без, ул миңа бер көнне яза, "Иде биргә барабыз." Миңа 33, аңа 34, һәм без икәү биргә киттек. Шундый күңелле итеп биеп кайттык. Шуннан бирле без дуслар. Менә шуңа күрә дуслыкның каян барлыкка килгәнен, кайчан киләчәген, мәхәббәтне кебек. Телем әйләнеп мәкәп. Мәхәббәт кебек дуслык та каян киләсен без белмибез. Шуңа күрә аны планлаштырып та булмый, нидер клубка барып та табып булмый. Мин аралашу клубына йөри идем. Теге инглизчә сөйләшү клубына, әйме? Ләкин анда мин бер кешене дә очратмадым. Дус булырлыкта, мәхәббәт барлыкка килерлектә. Шуңа күрә мин андый клубларга йөрүне бик теге табырсың дип әйтә алмыйм. Тормышта менә шулай кайдыр көтмәгәндә. Шуңа күрә син теләгең бар икән, башка кешеләр белән теге тормышыңны тулыландырырга. Алар барлыкка килә. Алар каяндыр килеп чыгалар, үзләре пәйда булалар. Теге әйтәр бит, пространствога әйт, һәм теләгеңне, һәм ул барлыкка килә. Шулай
Шулай була ул. Җибәрәм. Әйе. Кая җибәрергә кирәк? Галәмгә. Әйе. Аллага, Тәңригә. Работает. Менә яшь орасы дип әйтик инде, мәсәлән, ну, минем булай да, мәсәлән, дуслар үземнән күпмегәдер олырак иде. Ну, хәзер тагын да, мәсәлән, олыраклар белән аралашасы килсә, тоже сәер бит инде үзеңнең дуслыгыңны тәкъдим итү кебек. Ну, хотя, белмим, бәлки сәер дә түгел. Просто мин бу очракта ышанам инде ниндидер язмышка һәм случайга. Вот, менә шулайрак, наверное. Менә бездә бит синең белән ниндидер подкаст яздырганнан соң дус Съемкада, съемкада. Аңа кадәр без аралашмый идек. Мин сине теге гимназиядә, мин укыган гимназиядә укыган бер нәни бер кыз буларак белә идем. Әйе. Чөнки башта мин синең фотоларыңны күрәм, шунда озын чәчле, шунда тәртипле, шунда гимназистка итеп күрә идем. Аннары мин синең җырчы булганыңны белдем. Ниндидер лайклар куя идем, шунда ниндидер кичкенә генә аралашу бар, ләкин без бер-беребезне белми идек. Шуңа күрә минемчә ул әйтәм бит, мәхәббәт кебек. Дуслык та мәхәббәт кебек. Ул да ниндидер бүләк тормыштагы. Шуңа күрә теләргә кирәк. Әйтәр бит, телә, сора. Һәм ул килер. Әмнә яңа кешеләр белән аралашу дигәндә, мин вообще яңа проектларда катнашырга яратам. Һәм теге менә быел без эшләдек Йолдыз Миңнуллина белән, әйме? Миңа шулкадәр җитмәгән икән ниндидер яңа кеше белән аралашу һәм сөйләшү. Менә проектларга катнашасың һәм интеллектуаль яктан кызыклы кешеләр булса, ул син шулкадәр баета. Менә бер театрда эшләп, кеше, мин аны менә курыкмыйча әйтәм, деградацияле. Менә деградация була кеше белән. Ул менә гел бер кешеләр белән аралаша, гел бер темага. Мин кайчак әллә ничә тапкыр ишетәм шул бер булган вакыйганы. Һәр вакыт ул нигәдер кызык, һәр вакыт шул бер вакыйга, гел шуны сөйлиләр дә, сөйлиләр дә. Синең баш миең, нейрон бәйләнешләрең барлыкка килми яңалар, башка кешеләр белән аралашмасаң, башка темаларга сөйләшмәсәң, һәм минем өчен ул эш менә Йолдыз Миңнуллина белән без эшләдек. Без хәтта архивка барып, элеккеге язышкан, әйтмим инде, язучыларның хатларын укыдык. Кемнәр икәнен әйтеп. Спектакльләрне караучылар бардыр инде, спектакльне. Әйе. Караган булсагыз. Сез беләсез, кемнең мәхәббәте. Әйе. Шуларның язышкан хатларын без күрдек, укыдык. Шуннан соң илһамландым, мин шулкадәр илһамландым ул эш вакытында интеллектуаль яктан. Ул теге ничектер күңел өчен булмады, баш мие өчен илһамлану булды. Шундый хәл булды минем. Нидер миңа бик ошады анда берничә әйткән сүзе Йолдызның. Менә бер эш эшләгәндә, бөтен кешегә кирәкле эшне кемнеңдер, ниндер үзенең була бит инде, кемдер нәрсәдер әйтергә тели, нәрсәдер эшләргә тели, каршы килә, нәрсәдер шундый каршылыклар барлыкка килә. Без бер эш эшләгәндә, без бердән булырга тиеш шундый, һәм һәрбер кешенең теге күңелендә ул эшне ахырга кадәр әйбәт итеп эшләп бетерү теләге булса, уңышлы була. Минем өчен бу ничектер бик әйбәт фикер. Без бер эшне эшләгәндә, без барыбыз да ниндидер результатка барырга тиеш, бөтенебез бергә, һәм шуңа бердәм булырга тиеш. Минем өчен менә тормышта да шулай булса, без барыбыз да ниндидер бер әйбәт үзәккә барганда, менә кешелеклелек, zero visibility, consciousness, безнең телдә дә шундый сүзләр бар. Аллага шөкер. Менә шулай. Телебез үсә. Әйе. Үзгәреп тора. Без дә аңа өлеш кертәбез. Минем бер кайчан татарча мен буласым килә. Үзеңнең мен буласың килә. Әйе. Ну, алайса тырышырга, күбрәк кринжевайстрый кирәк икән. Хәзер мин тырышам. Сез шулай дип беләгез, яме? Мин ялгышканда. Мин сиңа кискәләп бирермен. Бүген нигәдер авызым чаттан чыгып чыгып киткән минем дикциям. Без 2 көнлек, 1 көнлек кичә уйнадык менә. Сафлы музей чыгардык, не? Әйе, Премьера. Шуннан соң дикция сау булашка минем белән, я мен җал әйтәм бераз дигән.
Сен әле бүген репетициядәсең килдең. Белән заразно. Без сәхнәдә дә кеше бер безгә. Без синең белән упражнение ясап алмадык. Ой, кринж. Кринж әйбәт ул. Кринж булырга тиеш. Мин вообще шундый кызык бер фраза ишеттем. Минем бер дустым, минем дөнья буйлап дусларым күп. Татарлар барысы да минем белән аралашалар, төрле илләрдә яшәүче татарлар. Миңа шундый рәхәт, мин алардан илһам алам, алар миндәндер дип ышанам инде. Ну син кояш кебек, потому что сиңа тартыласы килә җылы шундый. Мин яңгырлы кояш. Мин бик күп елыйм, ләкин мин кояш ярар. Рәхмәт. Һәм бер шундый дустым бар Стамбулда яши, ул мин аларның туенда регистратор дип әйтәләр инде, булдым шундый. Матур итеп сөйләдем. Шуннан соң алар минем белән әлдә аралашалар, хатыны да, ул да. Һәм ул миңа бик кызык бер шундый җөмлә әйтте. Нәрсәнедер эшләргә омтылганда, яңа эшнәйме, надо перейти на сторону кринжа дип әйтте. Минемчә ул шундый төгәл ни, кринж ягына син чыгаласың икән, син ул эшне башкара аласың. Ә кринжка син теге ялгышларга риза түгелсең икән, син бер нинди эшне дә. Ты не кринжулька. Ну, гадәттә, ниндидер иҗат башкарганда, моментында бит инде ул сиңа шундый вау булып тоела, аннары соң бераз вакыттан соң карыйсың да думаешь, что за кринж? Ну, белмим, шул турыда микән монда сүз? Юк, алай ук түгел. Иҗатта бит инде без бераз опытлырак инде. Без теге тәҗрибә җыйган инде, вокалга йөргән, анда актерлык осталыгына йөргән, укыган, эшләгән дигәндәй. Ә монда син яңа, ул менә ниндидер Чтобы что-то новое создать. Яңа әйбер булсын. Ул менә көрәшкә барды, ниндидер көрәш анда. Һәм көрәш вакытында аңа шундый җөмләне ниндидер ират әйткән. Ул аңа әйткән, менә син менә хәзер ризалашсаң, ялгышырга, ниндидер теге бик рәхәт булмаган ситуациягә керергә ризалашсаң, син алга бара алачаксың. Ә менә яңа эшкә кереп, син басып торасың икән кайдыр, кырыйда, карап кына, эшләмичә, син алга бармыйсың. Менә шуны аңлата ул. Менә артистлыкта да шулай, артистлыкта менә һәрбер яңа спектакль, ул яңадан шул оялыну тою. Без һәр вакыт яңа эшкә тотынганда оялабыз. Чөнки ул яңаша булырга тиеш беренчедән. Икенчедән, режиссер алышынырга мөмкин. Башка син партнерларың залда берәр нинди яңа килгән артист теге без бит һәр вакыт кем нәрсә уйлар дип уйлыйбыз. Без бит инде шуңа корылган, артистлык шуңа корылган. Шуңа күрә һәр вакыт кринж ягына көчү безнең инде һәр вакыт шуңа ризалашу, кринжка ризалашу. Прикольно, как тормыш принцибы кебек. Тагын синең нинди принципларың бар тормышта? Кринжтан кала. Бүтән юк. Калганда мин әйбәт кеше булай. Юк, минем принципларым бар. Мин бер тапкыр кешене алдауда тотам икән. Ул хәтта менә кичкенә генә алдау булырга мөмкин. Ул әйтә миңа, мәсәлән, без сөйләшеп куйдык кайдыр күрешергә. Нидер вакытта ул кеше миңа алдан әйтми, килер алдыннан нәрсәләр алдап әйтә, аннары мин күрәм аның башка җирдә. Шундый бер нәрсә була икән минем белән, мин ул кеше белән араны шундук өзәм. Затсызлык белән. Шундый бер принципым бар. Мин алдауны гафу итә алмыйм. Аннары минем принцип бар. Принцип түгел инде ул хәзер ниндидер өйрәнүдер, ул яңача яшәүгә. Миңа ошаган кешеләр белән аралашмаска тырышам. Мин шундый хәтта эштә дә. Ошамый икән кеше, мин безнең туры килми икән, теге тормыш принципларыбыз менә шунда ук. Безнең яшәеш, без диалог барлыкка килми икән, мин аралашмыйм. Эш буенча кисешергә туры килә бит инде. Сәхнәдә мин профессионал буларак эшлим ул кеше белән, ләкин тормышта аралашмыйм. Ну бу тормышны күпкә җиңеләйтә миңа калса. Кешеләрне сайлый алу, ниндидер чикләр кую. Менә чикләр кую минем принцибым хәзер. Мин аны элегрәк
контрольда тота алмыйдым. Теге сәхнәдә бергә эшләгәч, бит шундый кысыла аралаша идем барыбер, үземне кысып. Миңа тагын бер шундый интернет бик күп безнең тормышка йогынты ясый, шуңа күрә интернеттан кайбер әйберләрне әйтеп кәлим инде мин. Бер кайда китеп булмый дигәндәй. Интернет безне өйрәтә дә, безне боза да. Ләкин менә бер өйрәткән әйберләрнең берсе миңа бик ошады. Сиңа кемнәргәдер туры килер өчен кысылырга кирәкми һәм ярамый да. Алар сине менә шушы килеш кабул итмиләр икән, сиңа я башка кешеләр белән аралашырга, я башка җиргә китәргә кирәк. Чөнки син кысыла башлыйсың икән, син тормышыңны шулай кысылган килеш үткәрәчәксең. Минемчә, менә шул принцип бар. Мин кысылмаска тырышам. Кысылу барлыкка килә башлый икән, мин аны киридән бушатам, ничек бушандырам инде. Киридән үтеклим. Туры әйтәм, үтеклим. Шундый нәрсәләр эшлим инде. Кире кайтарам. Нәрсә үзгәрә, короче. Шундый. Разговор около. Беренсе аңлашыламы мин сөйләгәнне? Мин аңлыйм, белмим. Ара-тирә сөйлим. Сез аңлыйсызмы? Фирүзә, сез аңлыйсызмы? Безнең төп тамашачыбыз камера артында утыра. Ярар. Бер җитди темага күчәргә идем. Быел ниндидер минем заземлением нәрсә башландымы төгәл әйтә алмыйм. Ну вот университетта укыган елларны особо теге өйгә кайту, әти-әниләр янына кайту, андый теләк, ну ашкынып кайтмый дип әйтсәм инде бик грубо була, но барыбер сагыну хисе, үйне сагыну хисе алай остыр түгел иде. Соңгы арада барыбер әти-әниләрнең, әниеләрнең инде олыгаюын сизә башлагач, ниндидер моңсу һәм һәр вакыт авылдан киткәндә машинага утыргач, миңа шундый авыр, шундый елыйсы килә, елыйм һәм бу ниндидер супер, ну әлегә мин аны кабул итә алмыйм, менә шу буыннарның үсү, алмашынуын һәм әти-әниләрнең олыгаюын дип әйтим инде. Вот менә шу әйберне синең белән сөйләшәсе килә иде. Кызык, мин бу темага уйладым дип әйтә алмыйм. Бар инде ул менә минем әтием китер алдыннан мин аның картайганын беренче тапкыр күрдем һәм сиздем. Әйе, ул күңелгә авыр. Әйе, ул ничектер мин гомумән бик каты тагы да күбрәк мәхәббәт тойдым дип әйтим шунда, менә тагы да кыйммәтле булуын тойдым тормышның, яшьлекнең, тормышның, хәзерге мизгеленең, чөнки әти-әни менә күрсәтә сиңа, алар менә безгә үрнәк кебек. Алар безгә тормышның никадәр кыйммәтле икәнен һәм никадәр кыска икәнен һәм никадәр нәзик әйбер булганын аңлаталар. Шул кадәр әтинең күзләре шундый индер сүнгән кебек иде минем өчен. Ничектер тормыш баскан, ничектер бик катыр авыр айткан. Шуңа күрә минемчә мин аны күбрәк шулай кабул итәмдер. Була бит шундый тирән хис, тормышны ярату хисе. Ул шундый авырту белән тәңгәл, алар бергә ничектер кушылып баралар. Ярату бит ул ничектер авыртуга риза булу дигән кебегрәк. Бала тапканда да син авыртуга риза буласың, аның белән аерылуга, аның китеп үз тормышы белән яшәүенә, тапканда авыртуга. Шулай кеше белән якынайганда син авыртуга риза буласың, чөнки сез бер көнне аерылырга мөмкин, бер көнне ул сиңа алдарга мөмкин. Синең күңелеңдә булган ниндидер менә шулай булыр дип уйлаган әйбереңә теге туры килмәскә мөмкин, син булган башыңда булган сүрәткә туры килмәскә мөмкин. Ул вакытта син авырту сизәсең. Төрле вакытта кеше төрле авыртулар сизә һәм шуларның берсе ул менә әти-әнинең картаюын күрү
Чөнки ул иң зур мәхәббәтләрнең берсе. Әти-әни белән аерылу, ул иң авыр әйберләрнең берсе. Ул без башта шулай кичкенә чакта аерыла башлыйбыз, әкренләп. Анда без аны күрмибез, сизмибез, чөнки без шәхес буларак үсәбез. Ул вакытта безнең аңарга вакытыбыз юк. Ләкин шәхес буларак үсеп җиткәч, без аны аңлый башлыйбыз. Чөнки безнең үзебезнең әти-әни булырга вакыт җитә. Шул вакытта, ләкин без әти-әниләргә ниндидер мәхәббәтнең мәгънәсен, тормышның мәгънәсен бүләк иткән кешеләргә карарга тиеш кебек инде. Менә шул ниндидер күңелдә үстерә алсаң, шундый вот ничек дип әйтим инде мин аны. Ул авыр, ул теге ниндидер бик теге идеаль булуны аңлата инде. Мәхәббәт кенә тою. Менә шул картаю аша бәяне, тормышның бәясен белергә өйрәнсәк, әти-әнинең менә кабул итеп менә шундый чакларын, аларның никадәр бәхетле булуларын аңлап, шушы яшькә җитә алуларын, шул кадәр алар әлдә исән, алар авырмыйлар, алар нәрсәдер авырсалар да, алар тырышалар яшәргә. Аларның хаман хәрәкәттә, аларны үрнәк итеп, бар инде анда нәрсәләрдер алар. Менә минем әти вакытында медицина хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итмәде. Шуңа күрә ул иртәрәк үлде. Ләкин мин аны да кабул итәм. Чөнки ул аның шәхес буларак сайлаган язмышы. Мин аны берничек тә алай эшләргә тиеш түгел иде дип әйтә алмыйм. Менә без әниебезне менә шулай итеп зурлап хөрмәт итә алсак, аларны кабул итә алсак, без менә шушы менә аларның картаюын, аларның бәлки тиздән китүен дә кабул итә алабыз. Минем әти үзенең менә шундый тәҗрибәсе белән минем ишемдә ниндидер зур, бик зур өлеш уятты кабул итүдә һәм яратуда кешеләрне, гомумән кешелекне. Минемчә ул бик зур тәҗрибә һәм бик зур ниндидер бик әйбәт әйбер ул. Без аны аңламыйбыз гына, без аны авырту итеп кенә кабул итәбез. Ә ул безнең күңелебезне киңәйтә торган бер әйбер. Рәхмәтле булу кебек. Әйе. Менә күңел киңәйгәндә, бәлки без шуңа авырту да сизәбездер. Теге күңел киңәя, аның размеры зурая һәм без авырту сизәбездер. Шуңа тоясың да син. Ул вакытта бераз сулау кирәк. Ниндидер шундый җылыйсың килсә җыларга кирәк. Чөнки җылау ул чистарыну. Җиңеллек, Килешәм. Җылыйбыз бергәләп. Мин чуть җыламадым. Шундый кечелә беразный безнең халат. Көлделәр дә булар. Юк, бик җитди тема, дөресен генә әйткәндә, чөнки күбесе бит инде сепарация уза алмыйча интегәләр, аннарысын узгач тагын үзләрен кимерә башлыйлар вакытында әти-әни белән була алмадым дип. Һәркемнең бернинди идеаль картинада күргәнем юк әле мин үз мисалымда. Әйтик, ул романтик мөнәсәбәтләр булсынмы, ул дуслык булсынмы, ниндидер, белмим, һәрбер нәрсәдә ниндидер китек әйбер бар кебек. Ул ягы белән бәлки ул. Әле кайбер психологлар булай диләр, сез балагызны травмасыз калдыра алмаячаксыз. Сез аны травмалар сез аны сезнең тагын бер авыртуга ризалашу, ул менә балаңны травмалау авыртуына ризалашу. Аларга да авыр, безгә дә авыр. Зато не скучно. Есть чем работать. Теге гел бер төрле яшәү дә авыр булыр ул кешегә. Менә мин гел ял итәр идем дип әйтә идем. Ә хәзер энергиям барлыкка килде. Мин бер урында утырасым килми. Менә бер ел элек мин бер интервьюда әйттем, мин гел ятып кына торыр идем дип әйттем. Ә хәзер мин ятып тору түгел, мин утырып кына да тора алмыйм. Шул кадәр энергия күп. Тегендә монда йөрисем килә. Әйдә, тагын бер кызык темага күчик. Шәхси тормыш. Мне кажется, всех волнует эта тема. Син бу гадәттә синнән сорасалар, бу тема турында син ничек дип җавап бирәсең? Ләйсән, сезнең шәхси тормышыгыз ниндирәк хәлдә дип сорасалар, Ләйсән? Ул бер нинди хәлдә түгел.
Чөнки минемчә, менә шәхси тормыш ул шуңа күрә дә шәхси дип атала. Әйе. Менә минемчә, кеше сиңа, менә берәр егет миңа кызга икән, минем белән ниндер мөнәсәбәтләр тели икән, аралашырга тели икән, анда сөйләшергә, танышырга дигәндәй. Шул вакытта ул миңа мөнәсәбәтләр турында, шәхси тормыш турында сорау бирә ала. Әйе. Ул минем белән бернинди дә контактка керергә теләмичә, булай гына сораса, минем өчен бу сәер сорау, һәм мин әйтмим, яки шундый бернинди үзенә тагын бер сорау бирергә мөмкин. Нигә син шулай дип сорайсың дип. Шулай ук башка кешеләр турында да шулай. Менә берәр апай, берәр анда кеше сорый, туганнар сорый икән, коллегалар сораса да, алар миңа ярдәм итә алмыйлар икән бу сорауда. Миңа андый сорауны бирмәгез. Чөнки бу минем тагын бер шундый, ничек дип әйтим инде, нәзик нукталарның берсе, чувствительная зона. Мин ул сорауга җавап белмим. Чөнки мин белмим. Мин бәлки гомерем буе ялгыз булачакмын. Ләкин мин ялгызлыктан курыкмыйм дип әйтә алмыйм. Мин ялгызлыкны беләм. Мин бала чактан бер үзем үскән бала. Минем беркем юк иде янымда. Мин ялгызлык белән шул кадәр танышмын. Миңа менә парда булу куркынычрак. Ялгыз булуга караганда. Менә шундый бик җавап. Бик ихлас җавап. Мин ялгызлыкны күбрәк беләм, күбрәк аңлыйм, аннан әзрәк куркам. Чөнки мин аңарда озаграк яшәдем. Мин шул кадәр ир-атларны аңлыйсым килә, тагын бер кат әйтәм. Аңлатыгыз. Аңлатыгыз ничек? Минем үз кешене шул кадәр табасым килә, шул кадәр аның белән әйбәт контактта буласым килә. Шуңа күрә минем теләсә кем белән буласым килми. Гадәттә кеше, миңа, конечно, бик аз яшь әле ниндидер фикер йөртү өчен, һәм мин сәламәт мөнәсәбәтләрдә соңгы 1 ел гына. Шуңа күрә, әни фразасы белән әйтеп куям, кеше белән күпме яшәсәң дә, аны һаман саен ниндидер яңа яктан ачасың. Шуңа күрә ниндидер бер свод правил, ничего такого же нету и не будет. Шуңа күрә белмим. Әйе, әйтәр бит, менә күңел белән тоймыйсың икән ул кешенең синеке булуы. Мин сөйләмим теге эшеңдәге күбәләкләр турында. Ниндидер тауларга менә торган йолдызлар алып төшә торган. Әйе, андый турында сөйләмим. Мин ничектер менә сөйләшә алырдай. Күңел белән тартылган, ничектер менә тыныч булган кеше. Менә утырасың һәм сиңа аның белән тыныч. Кочаклыйсың һәм син рәхәт сиңа кочаклауда. Менә шундый кеше телим мин. Аның мин әйтә алмыйм, ниндидер супер миллиардер. Бүтән кеше уйлый, миңа бик каты бай кеше кирәк дип. Минем әле бер тапкырда бик каты бай кеше белән аралашканым да, очрашканым да булмады. Белмим, мин бит белмим, андый тәҗрибәм минем юк. Мин бит белмим, ул кеше миңа якын була аламы, юкмы? Без бер теге дулкындамы, юкмы? Шуңа күрә миңа үз кешем кирәк. Менә чыннан да үз кешем дип әйтер, менә ул минем үз кешем. Мин риза, мин дуслыкта да төрле этаплар уздым. Шуңа күрә мин пар булганда ниндидер этаплар узуны бик гадәти хәл икәнен аңлыйм, беләм, мин аларга риза. Һәм мин өлгергән дип әйтә алам үземне. Ләкин менә бүген күрдем, иртәгә чаптым, кияүгә чыктым, түгел. Мин акыллы уже дигән. Мин күпне күргән. Һәрбер мөнәсәбәтләр эш таләп итә дигәндәй, шуңа күрә. Шулай. Әйе. Тагын бер тема калды, бусына да сөйләшергә зинһар өчен. Белмим, сөйләшәсең килә микән, юкмы икән, ул спискта юк иде. Синең бит инде Камалдан башка, тагын башка театрларда эшләп караган тәҗрибәң дә бар дип әйтик. Моң белән эшлисең бит син һәм барыбер ирекле иҗатчылар белән дә эшлисең. Беренчедән, Камал театрында мондай берне хуплыйлармы дип сорыйм әле, чөнки без Камал театрында эшләүче яшьләрне җәлеп иткән бер проектка һәм алар шундый бик
безгә сорарга кирәк мастердан дип шундый бик йомылып кына әйттеләр. Аның ризалыгын алгач кына инде киттеләр. Килделәр съемкаларга. Беренче сорау шул һәм икенчедән юк, әйдә баштан шунысына җавап бирәм. Тәҗрибәдә элегрәк ул бөтенләй юк иде. Мин килгәндә юк иде ул бөтенләй үк. Безгә алдан ук әйтеп куйдылар. Ярамый дип әйттеләр һәм без аңа ризалаштык. Ләкин хәзерге вакытта дөньялар үзгәрде. Менә хәзер безнең минем курсташым Илгиз Зәйниев килде театрга. Җитәкче буларак һәм Илгиз шундый бик әйбәт әйбер әйтте безгә. Барыбызга да, сез барыгыз да ничектер йолдызлар димәде инде ул, ничектер үзегезне күрсәтергә тиеш, үзегезне үстерергә тиеш. Һәм ул сезнең җаваплылыгыз. Һәм шул җаваплылыкны үзегезгә алып, менә катнашкан бар тик алдан сорап, алар рөхсәт итәләр, ләкин теге графикны төзер өчен әйтеп, кайсы вакытта шулай дип, туры киләме, туры килмиме башка спектакльләр белән шулай иттереп төзергә графикны алдан әйтеп, профессиональ рәвештә шуны чишеп, ул рөхсәт итте безгә башка җирдә дә катнашырга. Шуңа күрә хәзерге вакытта ул проблема түгел дип әйтә алам инде. Шуңа күрә без барыбыз да диярлек күбебез катнаша башладык. Менә монда уйныйлар, уйныйбыз, мин дә уйныйм, башка артистлар да уйный. Демидов особнягында. Анда менә хәзер Эмиль Талиповның яңа премьерасы чыкты. Ул да уйный башлады менә башка җирләрдә. Искәндәр Абухайруллинда Побег дигән. Менә шуңа күрә без дә башка җирдә уйнап карап, башка кешеләр белән эшләп карап, башка аудиторияны үзебезгә дә җәлеп итеп. Ул бит инде менә Илгиз дөрес әйтә. Син үзеңне башка җирдә дә күрсәтсәң, син башка тамашачыны безнең театрга да китерә аласың. Шуңа күрә хәзер инде ул иркенрәк. Элек башка булган, хәзер башкача. Дөнья үзгәрә, кешеләр үзгәрә һәм Без үзгәрәбез. тәртипләр дә үзгәрә, без үзгәрәбез. Ну, бу куандыра бер яктан, чөнки үзегезнең шикләрегезне дә бит инде киңәйтәсез булып чыга. Гомумән бик авыр философский сорау бирәсем килә. Татар театры хәзер тоже шулай ук үзең әйтмешли ниндидер яңа этап кичерә һәм нәрсәләр теләр идең син, нәрсәләр җитми дип сорасам, шулайрак. Минемчә хәзер менә үзебезнең театр турында әйтсәк, минемчә безгә ниндидер яңа реальләргә яраклашу җитеп бетерми әлегә, ләкин без аңа омтылабыз. Минемчә яңа җирдә яңача булырга тиеш бөтен нәрсәдә. Яңа спектакльләр, яңа тамашачыга яңача мөрәҗәгать итәргә кирәк. Менә шул мин теләр идем төрле режиссерларны чакыру. Ул һәр вакытта да театрны әйбәтләтә, төрле кешеләрне чакыру, чөнки артистлар төрле яктан ачыла, төрлечә уйный башлый, төрле спектакльләр барлыкка килә, төрле аудиторияга, төрле продукт. Һәм башка театрларга һәм үзебезгә теләр идем бердәм булуны. Татар театрлары бердәм булсалар, бер-берсе белән сәламәт конкуренциядә булып, менә аларның әйбәт спектакле чыга, безнең әйбәт спектакле чыга. Һәр вакыт бер-беребезгә карап тагы да яхшыракны, үсеш булса, кызык булыр минем өчен. Һәм һәр вакытта без инде күп эшлибез бергә башка театрлар белән дә. Һәр вакыт менә әйтәбез бердәмлектә көч, ничектер бердәм булып, бер-беребезне хөрмәтләп яратып, менә шул кирәктер. Теге инновация, андый тегебесе әйтә алмыйм мин, чөнки театр үзенә бер дөнья. Анда ниндидер яңалык кертү әйбәт, ләкин барбер аның ниндидер кысалары бар. Аларга туры килү әйбәт. Минемчә, хәзер бик яраталар кинодагы кебек уйнатырга артистларны сәхнәдә. Ләкин минемчә театрның үзенең бер алымнары бар һәм алар әле дә актуаль, әле дә кызык. Менә мин үзем кызыксындым теге Азия культурасы дип әйтәбез бит инде. Корейский бер-ике театрның һәм немецкий бер-ике театрның карадым спектакльләрен һәм алар менә театрча уйнаулары белән җиңеп кызык тамаша күрсәтәләр. Мин әле дә кызыгам менә Германиядә бер җирдә уйнап карарга, Лондонда бер уйнап карарга, Кореяда уйнап карарга, чөнки алар әле дә театр культурасын саклап,
Мен вообще башка илләр белән уйнарым, шундый кызык булыр инде. Башка телдә. Минемчә театрның үз теле бар, һәм ул телне саклап калу кирәк. Татар телеме ул, башка телеме ул? Татар телен саклаучы бар инде ул театр. Ул Яшерен Батырын түгел, татар театрында гына әдәби телдә сөйләшәләр. Шуңа күрә әдәби телне саклап калу өчен татарча булырга тиеш һичшиксез. Ләкин театрның театр булып калуын теләр идем мин. Нәрсә булса да. Һәм син аны сыйфатлы итеп эшлисең икән, аны кеше аңлый. Аны кеше кабул итә. Мин хәзер әбиләр кебек сөйләйм. Мин образдагы кебек. Мин барбер образды клуб мөдире. Татар театры бит ул үзенчәлекле. Ул бит халыкка хезмәт итәр өчен яратылган. Шуның кебек сөйләдем хәзер. Андый моментларда булырга тиеш, Театрда бит ул син текстны өйрәнәсең дә татарча берәр җөмлә һәм шуны бер төрле итеп әйтергә өйрәнәсең. Шуннан соң башка җиргә барасың, шул җөмлә барлыкка килә дә әйтәсең дә, ул шундан килеп чыга шул интонация белән. Булат кебек җырлап алыйк та. Тагын бер сорау бирәсем килә. Минем темалар бетми, синең белән очрашкач. Гафу итегез. Тоже хәзер формалаштырам мин аны. Тоже бер подкаст тыңладым инде. Мин талантлива дигән подкастны беләсең икән, юк микән син? Мин аның фанаткасы һәм шунда бер теманы обсуждать иттеләр инде, булайрак яңгырый иде ул. Как творить в мире, где все уже придумано. То есть, менә хәзерге бик мул дөньяда яшибез бит инде, һәм үзеңне уникаль итеп тою бик авыр кебек. Чөнки нәрсәдер эшлисең, все ул уже бар. Ну, Яшерен Батырын түгел, әйтик, даже татарлар арасында бит инде андый, ну, шулык, белмим, конкуренция мол, нәрсәме, бу уже кызык түгел, ой, ул уже булай эшли, тегеләй эшли, син нигә алай эшлисең дип әйтүчеләр күп. Но мин уйлыйм, һәрбер кешедә ниндидер уникальлек, үзенең уникальлеге әлбәттә бар ул. Но барыбер шушы дөньяда ничек үзеңне югалтмаска, ничек әлегдә баягы баланс тотырга между тем, что уже есть, и между тем, что ты хочешь предложить. Ну вот бик шундай абстрактно аңлаттым, конечно, аңладым сорауны юкмы? Без бүген абстракт сөйләшәбез. Һәм сезнең теге ахырын әйтеп бетермибез. Абстракт. Ярый. Сорауга җавап. Мин менә булай төгимлим. Мин Бродскийның бер газетада статьясын укыдым. Һәм бик ошады бер шундый өлеше аның. Ул сөйли, кеше, һәрбер кеше үзенең нәрсәнедер караганда, укыганда тоемлавы һәм тоемлавы белән ирекле. Мы все свободны в восприятии. Бер үк әйберне төрле кешеләр төрлечә кабул итә һәм төрлечә эчендә эшкәртеп яңага әверелдерелә. Әверелдерә. Яңаша ниндер әйбергә әверелдерә. Һәм шуңа күрә без барыбыз да ул бар инде дип кабул итмичә, үзеңчә шуны эшкәртеп яңага әверелдерәләбез. Яңаша. Менә шуңа күрә минемчә сез уйламагыз, нәрсәдер бар, нәрсәдер юк дип, үзегезчә кабул итегез, үзегезчә яңага әйләндерегез, яшәгез. Мин аны һәрвакыт әйтәм. Үзегезчә яшәгез, бер кешегә дә карамагыз. Кызык бит ул тормыш. Син укый аласың бер китапны һәм башкача нидер төрле фикерләрне башка кеше аны күрмәскә дә мөмкин китапта. Ә син күрәсең. Бар бит. Вы играли на флейте, а еще замечательнее слушали вы. Тыңлау да талант, карау, кабул итү дә талант, уйнау да талант. Шуңа күрә күреп нәрсәнедер алып башка иҗаттан
эшкәртү, минемчә, үзенә бер яңа талант. Бу вообще супер озак булды. Шушы нотада без күчәбез безнең матур традициябезгә. Син беләсеңме, без подкаст озагында пленкага төшәбез. Аннан соң мин сиңа ул фотоны җибәрәчәкмен. Ярый. Безне хәзер Фирүзә. Мин әзер. Так, әйдә тәти итеп утырабыз инде. Әйдә, тәти итеп утыр. Мин дә Ләйлә кебек орышалар аягымны күтәреп сөйләгән өчен ярар гафу итәрсез. Миңа барыбер. Әйдә, авылдагы кебек. 1, 2, 3. Мин Мона Лиза кебек елмаймадым. Ну-ка, елмайып күрсәт әле. Шуның белән шул. Рәхмәт. Бу тасма подкасты иде, бу Ләйсән иде, бу Алсу иде. Пока-пока. Сау булыгыз.